Ураза сүзінің мәгънәсе шитләшү, ерагаю булса да, ул киресенчә мөмин мөселманнарны берләштереп торучы ай. Авыз ачу өчен оештырылган ифтар мәҗлесләренең кайберләрендә меңләгән кеше катнаша. Шушы көннәрдә Татарстан Диния нәзарәтендә гадәттәгечә журналистлар өчен ифтар үткәрде. Туган авылым милли комплексында узган журналистлар ифтарыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Сүздә юк журналистларның барысында чакыру мөмкин түгел. Һөнәри ифтарга беренче затлар, ягъни республика күләмендә гаммәви чаралар өчен әйдәп баручылар, телевидение, радио җитәкчеләре, газета, журналларның баш мөхәррирләре һәм диния нәзарәте белән тыгыз элемтәдә булган хәбәрчеләр дәгъват ителә. Инде безнең динебездә әйтсәләр дә мактаган кешенең изенә тузан сип дип әйме, монда мактамыйча һич мөмкин түгел. Безнең мөфтиебезне һәм аның хезмәттәшләрен әйме, журналистлар белән эшләүдә, безнең динебезне таратуда бит һәм гомумән менә безнең телебезгә, безнең мәдәниятыбызга, сәнгатебезгә игътибар булуда шушы инде дин белән бергә үрелеп, ул тагын да бер алтын җәүһәр кебек саклана һәм тагын да алга алып барыла. Бу эштә без уңышлар телибез аларга һәм безнең белән эшләгәннәр өчен шулай аңлашып, рәхмәтебезне ирештерәбез. Кайбер журналистларның фидакар хезмәте рәхмәт хатлары тапшырып билгеләп үтелде. Еллык эшкә нәтиҗә ясауда традициягә кереп бара. Мөфти үз вазифасына керешкән көннән үк ислам динен халыкка җиткерүдә журналистлар имамнарга караганда да күбрәк өлеш кертә дип белдергән иде. Безнең эшебез ул уртак дип саныйм, чөнки без минбардан 100 кешегә, 1000 кешегә вагаз сөйләсәк, сез меңләгән кешегә вагаз сөйлә аласыз. Ләкин иң мөһиме сүзегез дөрес булсын. Һәм иске китапларыбызда шундый бер кагыйдә бар: һәр әйткән сүзен хак һәм дөрес булырга тиеш, ләкин бөтен хакны сөйләү дөрес түгел. Адәм баласы аш суга гына түгел, рухи ризыкка да мохтаҗ. Эшмәкәр иганәче Радик Абдрахмановны күп еллар буе татар әкиятләрендә каһарман булмау борчый. 1100 у нас 1100-летие. Туган батыр дип аталган әкият китабын нәшрияткә бирдек. Быел ислам динен кабул итүнең юбилей елы. Шуңа багышлап гыйльми тираж 1100 данә булып чыга. Май аенда халыкара Казан саммит ихтисади форумда килүчеләргә бүләк итеп өләшергә җыенабыз. Туган батыр проектын шул чарада тәкъдир итәбез. Халкыбыз әкиятләргә бай үзе, калын китаплары да бар, әмма Камыр батыр белән Таң батырдан ары китеп булмый. Хәтта хәйләкәр былтырның да хәзерге заман балалары фикер сөрүшеннән табигатьне саклаучылар белән мәшәкате килеп туарга мөмкин. Ә Туган батыр бу җәһәттән теләсә нинди явызлыкны, кыенлыкны җиңә алган үрнәк герой. Ифтар башланыр алдыннан видеоролик аша әкиятне укып чыккан балаларның фикерләрен дә ишеттек. Алар әкият геройларының рәсемнәрен сайлауда катнашкан. Ә Туган батыр маҗараларын язучы драматург Зөлфәт Хәким уйлап тапкан. Күпмедер дәрәҗәдә рухи азык балаларга. Ниндидер теге ориентир, ниндидер юнәлеш бирергә ярдәм итәр, ниндидер тәрбия турында сүз алып бару мөмкин түгел дип саныйм, чөнки бер китап белән генә син тәрбияли алмыйсың. Тәрбияли гаилә, нинди генлар салынган, шулай бит инде балаларга. Шуңа күрә әмма менә мондый проектлар кирәк дип саныйм. Мин бу проектның кызык буласын алдан ук белдем, шуңа күрә мин язам дидем һәм яздым. Зөлфәт Хәким белдерүенчә, әлеге әкият тәрбияви роли булсын дип язылмаган. Бала әлеге әкият аша хыялын байыта, мавыга соклана. Балалар бакчасындагы яңа ел яисә башка иртәнге бәйрәмнәрендә бетман булып түгел, ә Туган батыр булып киенә башлый. Менә шул вакыт әкият тә чынбарлыкка күчә. Күптән түгел генә бит инде без эшләгән идек әле мине дә Билал дигән мультфильмда татарчалаштыру турында сөйләшкән идек. Менә шундый һаман саен ниндидер яңа проект, яңа әйбер һәм бу герой минем уйлавымча кешеләр арасында танылыр, үзенең урынын табыр, бигрәк тә сабыйлар алдында, чөнки ул һәр вакыт кирәк. Сабыйлык дөньясы, балачак дөньясы ул канатлы, ул һәр вакыт ул ниндидер яңа шикләрне белми. Шуңа күрә дә хәзрәткә дә, Камил хәзрәткә, аның командасына мин зур рәхмәт белдерәсем килә менә мондый ифтарлар өчен. Бу фикердәшләр һәм чордашлар, көрәштәшләр очрашуы дип әйтәсем килә. Диния нәзарәтенең журналистлар белән аңлашып эшләү өлгесен булдыруда Камил хәзрәтнең дә өлеше зур. Яңа медиа технологияләрен өйрәнеп, журналистлар арасында IT мөфти дигән исемдә алды. Диния нәзарәтенә бик зур рәхмәт, чөнки безнең өчен бу бик зур вакыйга, җыелышабыз, берләшәбез, уйлашабыз. Безнең дә бит эшләребез бер, безнең дә эшебез нур, милләт, тел, мәхәббәт һәм Аллага ышану.
Көч бердәмлектә, фикердәшлектә, вәгазь сөйләү, нәшид башкаруда җәмәгать ифтарларының алыштыргысыз бер өлеше. Бу юлы шулай ук кылыч һәм таякның асыл мәгънәсе аңлатылды. Викторина аша ислам динен әйбәт белгән журналист исеме дә ачыкланды. Иң зур балны Альфред Мөхәммәд Рәхимов җыйды. Мөршидә Җиһан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.